Xayrli irtə, hörmətli tamaşaçılar. Tapşırığımızı başlap ekranlar aldına zor şirkli ovulunda ömür sürüşü hörmətli milletteşimiz Birukov Kerim Səbit ulun çağırıb alam. Bugün 16 fevral günü ul üzünün matur 75 yaşlık yubileyli doğan günün qarşılay. Unutulmazlıq ömür beyremi bilen şın көңілдән аны singilleri Halime ailesi bilen Meryem balaları Gülsine, Elfiye hem Ayse kutlap жылы tileklerin жеткирәләр. Birukovlar ailesinin 7 balaları arasında en өлкәне булып безнең газиз кешебез якты дөньяга аваз салды. Тырыш, эш сөйшән гаиләдә үскән балалар кичкенәдән үк бер-беребез өчен җан атып һәр вакыт бердәм булдык. Шуңа да бүгенге көндә кадәр без бер йодрыктагы бармаклар сыман бик тыгыз элемтәдә булып яшибез. Абыебыз 11 сыйныфны тәмамлап, техникумда һөнәри белем ала. Аннары аны армия сафларына алалар. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтып, ул кибеттә мөдир буларак эшли башлый. 1971 елда яраткан тормыш иптәше җиңгәбез Фатыма Яхевнаны очратып матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм улы мәхәббәттә 2 балалары Хава белән Хамидны тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагачлан ерак төшми дигәндәй, алар да әти-әниләрен хәтерләтеп, үзләренең матур гаиләләрен кордылар. Бүген абыебызның 4 оныгы, 2 оныкчасы бар. Гомердә дә безнең кадерле кешебез тик тормады. Гаиләсен тәэмин итәр өчен җиң сызганып, армый-талмый эшләде. Гаиләнең үз ипи пешерү комбинаты да бар. Абыебыз әле һаман да сирәк кенә булса да үзе авыл буйлап ипи йөртә. Өстәвенә аның май сыктыру эше дә бара. Авылдашларының, райондашларының көнбагышларын зәвыклы майга әйләндереп бирә ул. Аллага шөкер, абыебыз Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, 5 вакыт намазын калдырмыйча, мәчеткә йөреп, бик матур, иманлы, гыйбадәтле гомер кичерә. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән алар җиңги белән икәү хаҗ кылырга да булдырдылар. Бер үк кабуллардан гына булсын иде әлеге изге гамәлләре. Безгә кадәр туган әлеге бөркетнең булуы күңелгә гомере буе дәрт, таяныч һәм ышаныч биреп торды. Без бик тату, бердәм булып үстек. Шын туганнар булдык бу дөньяда. Балачак тиз үзеп киткән. Улыгаеп гаиләләр корылган, ләкин бары бер тормыш безнең юлларны аермый. Аллага шөкер, бер-беребездән ерак түгел дигәндәй яшәп киләбез. Бу аралашу гомер буена сузылсын. Кадерле кешебез, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Аллаһ Тәгалә үзе сиңа бар эштә җиңеллеген биреп, язмышларыңны матур кылсын. Яныңда гел ышанычлы кешеләр булсын иде. Синең әле бары 75 яшың. Бу кеше гомеренең бик матур вакыты. Истә калдырырлык итеп бәйрәм ит. Без сине гаиләбез белән бик яратабыз. Алда да бәхетегез ашсын, ташсын. Кеше сүзе, начар кеше күзе гаиләгезгә һич тә тимәсен. Бәхетле була абыебыз. Кадерлебез, сиңа тормыш үзе матур юбилей тантанасы бүләк итте. Гомерең сагышсыз җыр булсын алда. Теләгән теләкләрең, хыялларың барысы да чынга ашсын. Онытма, тормышыңның төрле чагында сиңа ярдәм итәрлек без бар. Сине хөрмәт итеп бүген әзерләнгән мул табын. Шушындый матур бәйрәмнәр булырга язсын тагын. Олыларга ихтирамың кире кайтсын үзеңә. Балаларың караңгылык китермәсен йөзеңә. Кайгы хәсрәт, күңелсезлек бер үк ишек какмасын. Шир сырхау дигән явызлар сезнең өйне тапмасын. Улыгайган көннәреңдә гаиләң булсын янәшә. Барысына терәк булып һәм кирәк булып яшә. Бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә җыелык шулай бергә. Туганлык җепләре алда өзелмәсен гомергә. Кадерле Кәрим Сәбитович, бәйрәм көнегез шатлыкка күмелеп узсын. Аны бизәр өчен якыннарыгыз махсус җыр сайлаган. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле. Мәңге бул бәхетле, шундый теләк килә телисем. Туган көнеңдә абый сиңа килә җыр бүләк итәсем. Туган көнеңдә абый сиңа килә җыр бүләк итәсем. Колашын җәеп туган көнеңдә бәхетең каршы алсын. Кадерлеләрең, якыннарың һәр чак яныңда булсын.
yakınlarım her şak yanında bulasın. Durmuş gügendegi yıldız balkısın jemildep sünmesin. Bäxetli bulurga tuğan başkayın kaygı hasretler görmesin. Bäxetli bulurga tuğan başkayın kaygı hasretler görmesin. Kılaşını jayıp tuğan gününgde bäxetin karşı alasın. Kadirlilerin yakınların her şak yanında bulasın. Kadirlilerin yakınların her şak yanında bulsun. Matır gömer yıllarına abi gözlerine tiymesin. Ürünet bulup kala kürü gömürge yıldızlarga hatli ürlesin. Ürünet bulup kala kürü gömürge yıldızlarga hatli ürlesin. Kılaşını jayıp tuğan gününgde bäxetin karşı alasın. Kadirlilerin yakınların her şak yanında bulasın. Kılaşını jayıp tuğan gününgde bäxetin karşı alasın. Kadirlilerin yakınların her şak yanında bulasın. Kadirlilerin yakınların her şak yanında bulasın. Her şak yanında bulsun.